Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр каналында сез татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Бүген безнең программада Алтайда татар тарихы. Татарның бурынгы дәүләтчелеге, ул төрки каханлык әле 7-нче гасырда ук нәкъ шушы урыннарда. Башкортстанда татар авыллары. Инкыйлабтан соң авылны торгызалар, сүкләндерәләр һәм хуҗалыклар саны 140-150-гә җитә. Күлдән күтәрелгән Каракүл. Аллага шөкер, без бердәм, без бергә икәнлегебезне аңладык. Татарлар, берләшегез! Бүген чыгарылышыбыз мөһим вакыйга вакытында үткәнне барлауга багышлана. Татар халкының бердәмлеген, көчен, намусын, рухын күрсәткән кайбер сюжетларыбызны кабатлап, тулыландырып күрсәтергә булдык. Дөресрәге, тагын бер кат игътибар итәргә һәм сезгә җиткерергә. Юлыбызны Алтай краеннан башларбыз. Биредә 10 ел эчендә татарлар саны 2000-гә кимегән. Узган җанисәп мәгълүматлары буенча әлеге төбәктә 7000-гә якын милләттәшебез көн күрә. Барнаул. Әлеге шәһәр исеменең килеп чыгышы турында төрле фикерләр яши, ләкин шунысы бәхәссез. Бу татар-төрки атамасы. Иң киң таралган версияләрнең берсе Себер ханы Барынның авылы дигәнне аңлата. Барынның авылы, ягъни шуннан Барнаул килеп чыга. Ләкин шәһәрнең татарлыгы бүген күбрәк шул исемдә генә сакланган. Алтай крае башкаласы Барнаул шәһәрендә 1000 ярымлап татар яши. Әлбәттә, таралып көн күрә. Узган гасыр башында милләттәшләребез биредә аерым бистә дә оештырган булган. Ләкин совет сәясәте татарны шәһәрнең төрле почмакларына тараткан. Бу урын хәзер нәкъ татар урамы дип атала. Алтай үзенең табигате, кырыс цивилизация бозмаган яшәеше һәм хуш исле саф һавасы белән җәлеп итә. Ләкин татарлар өчен ул барыннан да бигрәк тарихы белән әһәмиятле. Алтай төрки халыкларының ватаны, аның бишеге дигән гыйбарә яши һәм күпчелек тарихчылар нәкъ шушы урыннан татарның нигезен эзләргә кирәк дип саный. Памятный знак был установлен в 2006 году по решению первого президента Республики Татарстан Минтимира Шариповича Шаймиева. Әнвәр Әминовны Алтайда төп татар дип атарга була. Биредә татар мөхтәриятен җитәкле һәм Татарстан белән элемтәләр тота. Без басып торган һәйкәл Евразияның йөрәге дип атала. Аны Татарстан хакимияте куя. Алтай республикасына аяк атлау белән шушы истәлек билгесе яныннан узасың. Алтай, это всем известно, это родина тюрков, 5-6 век, это здесь был центр цивилизации тюркских народов, то есть язык, то есть много народов, вот этот 8 основных народов символизирует этот памятник 8 углов. Татарлар саны аз булса да, Татарстанның һәм татарларның Алтайда милли факторы шактый көчле. Беренчедән, бу безнең тарихи, рухи ватаныбыз. Икенчедән, шуңа нигезләнеп Татарстан Алтай белән ныклы элемтәләр корган. Нәкъ биредә Татнефть Акбарстарын саклау программасында катнаша, шушында ук ял йортлары белән элемтә бар һәм иң мөһиме сияси яктан Татарстанның йогынтысы шактый зур. Рөстәм Миннеханов Алтайга даими килеп, алтайлар белән һәм татарлар белән очраша. Biz birgə olsaq, biz güclü. Hər birinizin özünüzün qayğınız var, bir şuğunuz var, işiniz var. Ana qaramasdan belə siz özünüzün millətiniz turunda, özünüzün dininiz turunda bir şılasız. Бүген Татарстан белән Алтай арасында сәүдә нибары 450 миллион сум гына. Узган ел үткән киңәшмәдә республика монда машина төзелеше җиһазлары, шиналар, дару һәм медицина әсбаплары, көнкүреш химиясе сатарга әзер булуын белдергән иде. Татарстанның беренче президенты Минтимир Шәймиев та еш кунак була. Нам чем пока Марс осваивает, надо Алтай осваивать. Алтайның төп елгасы булган Катунь. Алтайча кадын, татарчага тәрҗемә итсәң, хатын була. Нәкъ биредә туристик зоналар урнашкан. Менә бу Фирәзә хатын дигән урындагы күпердән гаҗәеп манзарага юлыгасың. Һәм нәкъ биредә татарның үз мәйданы бар. Да, бездә монда ишек алдын татарский дворикны построили
в 2018 году, и біз мында постоянно сабантуй өткіземіз, праздникларны. Өзімізді, тілімізді ташламайбыз. Татар языкі біздікі самый главный. Айза Шаймарданов, Татарлар, Алтай. Хәзер юлыбыз Башкортстанның Бакалы районына, ул күрше республиканың көнбатышында урнашкан Татарстан белән шиктәш. 2010 елгы җанисәп нәтиҗәләре буенча әлеге районда яшәүчеләрнең 62,2% татарлар. Тулысынча татар авыллары да бар. Бүген без шуларның икесенә сәяхәт кылырбыз. Яңа Балыклы авылының тарихы Иске Балыклыдан башлана. 19 гасырга кадәр Иске Балыклыда Төмән һәм Крәшин татарлары яши. Теманың дәвамы Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Елга тереклек чыганагы. Татарлар һәр вакыт сулыклар янында урнашырга тырышкан. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, сөн суында юган иң элек. Танылган татар шагыйре Роберт Миңнуллин нәкъ менә шулай дип язып калдырган. Без дә Сөн елгасы буенда басып торабыз. Әлеге елганың озынлыгы 209 чакрымга сузыла һәм ул Татарстан белән Башкортстанны берләштереп тора торган елга. Татарстанның Актаныш районында Агыйдел елгасына коя. Сөн елгасы буенда урнашкан Иске Балыклы авылының атамасы да сулык белән бәйле булуы ихтимал. Биредә балык күп була. Икенче фараз буенча әлеге атаманы бирегә халык Урта Идел буеннан алып килгән. Ул якларда да Балыклы дигән авыллар шактый. Авыл турында инде 17 гасырларда ук мәгълүматлар бар. Башкортстан Россиягә кушылгач, мондагы буш урыннарга халык агыла. Баштарак патша казакларны җибәрә. Алар мондагы шикләрне Нагайбәк ныгытмасын саклый. Аннан бирегә күпләп Урта Идел буе халкы күченә. Соңрак бирегә морзалар килгән. Алар Татарстанның Минзәлә якларыннан дигән фикер бар. Кем кайсы яктан килгән, Алатырк татарлары, Казан татарлары дип. Шулар Темников ягыннан килгәч, Төмән татарлары. Бу древнетюркский языктан Төмән дигән сүз тысячный войска инде, тысячник булган. Узак еллар биредә дус, тату, христиан һәм ислам динен тоткан татарлар яши. Авыл зурая. 150 ел элек Крәшин татарлары Сөннең уң ягына күченә. Анысын шыбага тотып билгелиләр. Бергә яшәгәннәр алар монда. Монда мәчет булган, ширкә булган шушы авылда. Эпи пешергәннәр, эпи магазины булган. Шуннан Сөндә буа булып тегермәннәр салган булганнар. Күп гасырларда инде монда халык яши. Яңа Балыклы авылының тарихы чагыштырмача яңа. Элек монда урманнар шаулап торган. Бу җирләр Оренбург волости Бәләбәй уездына караган. Бирегә халык 19 гасыр уртасында гына күрше Иске Балыклы авылыннан күченә. Монда инде төмәннәр, татар төмәннәре һәм шукындырылган Крәшиннәр яшәгән. Шуннан соң авылда агайлар җыелышканнар, сөйләшкәннәр. Әйдәгез, беребез икенче җиргә күчеп утырыйк. Сөннең тигә да бик матур дип уйлашканнар. Башта бирегә 8 гаилә күченгән. Алар мондагы урманнарны чистарта өйләр сала башлаган. Тик Сөн буеннан ерак китмәгәннәр. Тарихи чыганаклар буенча беренче күченүчеләр арасында Якимов фамилияле кеше булган. Инкыйлабка кадәр биредә 70-80 хуҗалык була. Ә инде 1913 елда биредә бик зур янгын чыга һәм ярты авыл янып бетә. Инкыйлабтан соң авылны торгызалар, төзекләндерәләр һәм хуҗалыклар саны 140-150гә җитә. Хәзерге көндә исә 200дән артык хуҗалык бар. 1946 елда биредә җиләк-җимеш совхозы булдыралар. Зур мәйданнарда грушалар, төрледән-төрле җиләк, алма, чия агачлары үсеп утырган. Бик бай совхоз була. Халык шунда эшләгән. Җиләккә дигән балалар бакчасы ачыла. Анда бүген 37 бала йөри. Яшьләр бар әле безнең авылда. 37 бала, ул бу авылга бик күп инде. Мәктәбебездә безнең бик әйбәт ул. Ул вакытта мәктәпне менә шул Бакалыда балалар җитмәү сәбәпле берләштерделәр дә куйдылар. Безнең мәктәп ябылганда 67 бала 9 еллык мәктәпкә. Авыл халкы төрле хезмәттә мәшгуль. Район үзәгендәге кирпеч заводында эшләүчеләр күп. Авыл үсә, төзекләндерелә. Ежегодно жилар салабыз за счет помощи и поддержки республики, правительства республики. Татари, мы рядом с вами соседи, постоянно общаемся. Үзем белән кешеләрне сезгә киткән торга
Үзем беләм лично кешеләрне сездә монда килгән кешеләрне торалар бездә, поэтому обмен происходит. Бакалы районы Татарстан белән чиктәш, Башкортстанның көнбатышында урнашкан. Бакалы авыл җирлегенә 7 сала керә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Башкортстан Республикасы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Күлдән күтәрелгән Кара күл. Аллага шөкер, без бердәм, без бергә икәнлегебезне аңладык. Татарлар берләшегез! Халкыбыз тарихында күп фаҗигаләр булган, ул аны ничек тә уздырган, җиңеп чыккан, исән калган. Авырлык килсә, берләшә халкыбыз. Битарафлык аңа хас нәрсә түгел. Омский өлкәсе Большеречи районы Каракүл авылында булган фаҗиганы гына алыйк. Күлдән күтәрелгән Каракүл авылы язмышы хакында сүзебез. Үзәктә исә татар халкының көчле рухлы булуына тагын бер кат инану. Безнең төшерү төркеме әлеге авылның үсешен барлап барды һәм ни дәрәҗәдә халкыбызның татар булуы белән горурлануын күзәтте. Сүз Лесәнә Садретдиновага. Бер нимәне коткара алмадык. Балаларны алдык, документларны алдык. Моментально бер эшләрдә вакыт булмады. Су бирәбез, менә шушы калган йортларны коткарыйк дип тырышабыз. Ут минем аркадан утны икенче юлга, икенче рәтлегә урамга атты. Бурдан кала уттаны юк ди татар халык мәкале. Май айында 6 май көне Омск өлкәсендә янгын чыкты. Һәм шул вакытта Большеречи районы Каракүл татар авылында 11 йорт янды. Бүген нәкъ менә без шушы авылда басып торабыз. Бүген инде бу авыл яңадан туып килә. Менә бу урамда яңа йортлар салына. Самое главное, тірі қалған, бүтін халық тірі қалған, менә. Аңа шатланып, қуанып яшәйбез. Әйе, янгын көндез була. Халык уяу, маллар көтүдә, шунсы белән авылдагы тереклек бөтенләй кырылып бетмей. Бүген инде бу җирләрдә янгын булган сыман да түгел. Җирне зыян күргән кырылмалардан чистартып, тигезләп куйганнар. Моны район җитәкчелеге оештырган. Ни одного из вас мы не оставим с проблемами один на один. Это правда. Спасибо вам за ваше терпение. Каракүл авылында ничә хуҗалык иде? Каракүл авылында, менә шушы авылда 25 хуҗалык. Аның 11-е янып кетти. Яшәп торганнары 11-е. Фаҗигадан соң икенче көнне үк өлкә губернаторы Александр Бурков килә авылга. Халыкны җыеп сөйләшә һәм эш башлана. А в части был создан фонд, и куда поступали денежные средства, поступала спонсорская помощь, поступались какие-то материальные ресурсы. И на сегодня мы видим, что люди, вот кто пострадал, никто отсюда приняли решение не уезжать. Сүздә юк, ярдәм башлануга Татарстан Республикасы да читтә калмый. 3 миллион акча күчерелә. Барысы бергә 10 миллионнан артык акча җыела. Бу авылны берләштерә торган чак. Менә кеше монда күренә инде. Сез әфәрин, бердәм булгансыз, бүген дә бердәм буласыз. Шуңа күрә барсы өчен бик зур рәхмәт. Каракүл авылының тарихы бик кызыклы. Ул әллә кайларга барып тоташа. Әбәлә килгәч, бөтен дөнья ярдәмгә килгән дисәк, хак булыр. Менә шушы авылдан бик күп безнең туганнарыбыз Төркиягә киткәннәр 10-нчы елны, Бөгрөдөлек авылын төзегәннәр һәм менә шушыннан бик аларның балалары Финляндиягә, Австралиягә таралганнар. Бүгенге көнгә хәтле кичәге көнне хәтта килеп төште алардан ярдәм. Иң мөһиме, халык китмәгән, авылларын бетү куркынычы астына куймаган, тагын бер күзгә ташланган әйбер. Аларның йөзендә курку, үкенү, зарлануның бер генә әзе дә юк. Киресенчә, көр күңел, алга караш. Ярсу катыш сүзләрдә дә туган җирләренә мәхәббәт. Күңелем мен, йөрәгем мен, җаным мен менә бу ергә кокланып калган, менә бу ергә, менә бу авылга. Яратам, все. Гаҗәп халык гомер итә Каракүлдә. Без Каракүл авылы халкы белән тагын 2 айдан соң очраштык. Һәр вакыттагыча яңгыр ява, чөнки без Омский өлкәсе Большеречи районы Каракүл авылында. Дөрес, бу авылга килеп төшсәк, нишләптер яңгыр ява. Бүген Каракүл авылында зур бәйрәм. Авыл бәйрәме. Аңа 360 ел. Ассаламу алейкум. Ничек сезнең хәлләрегез? Я, әлхәмдулилла, Аллага шөкер, менә бүгенкә йеттек, менә бу бәйрәмгә йеттек, менә бу өйләргә бөтен халык, күпчелек халык кертә. Яшәп ятырлар, шатланып, куанып, рәхмәт.
Исегезгә төшерәбез. 6 май көнне Каракүл авылында янгын чыгып, 20дән артык корылма янып бетте. 10 гаилә йортсыз калган иде. Без как самая молодая семья калдык монда. Ни өчен калдыгыз? Авылны тотып калган дип калсын дип, наша национальный штаб осталось дип әйтер иде. Бүгенге көндә 8 йортыбыз торды. 8 йортта яшиләр. Тагын 2 йортыбыз төзеләчәк. Аллага шөкер, без бердәм, без бергә икәнлегебезне аңладык. Каракүл яши, Алла бирсә, тагын яшәячәк. Каракүлдә түземле, сабырлы, зур хуҗалыклы кешеләр яши. Мы видим сегодня и находимся на празднике, большом празднике в честь возрождения села Каракуль и продолжения истории. Вот это, наверное, самое важное и главное для тех, кто живет на этой земле. Каракүл авылында узган бәйрәмнең тагын бер күркәм мизгеле. Монда һәр йортка, 26 йортка бөтен дөнья татар конгрессы шамаил һәм Коръән бүләк итте. Әгәрдә яңгыр ява икән, иң яңгыр яган вакытта иң тугры якын дуслар, туганнар гына килә дип. Менә без шуңа килеп җиттек. Яңгыр яусын, икмәкләребез булсын. Өстәлләр һәр вакытта да түгәрәк, мул булсын. Ансамбльләр үзешчән һәм Казан артистлары чыгышларыннан соң кунаклар Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны искә алып, һәйкәл янында агачлар утыртты. Һәм шуның белән бер рәттән билгеле инде безнең монда төбәк тарихын өйрәнүчеләр дә катнаша. Фәүзия апа, менә бу авылның үзенә хас тарихы бар. Җәй көне бу авыл дөрләп янды. Бүтүне без елы-елы карап тордык телевизордан булса да. Бу авыл инде яңадан күтәрелә алмас дидек. Әмма ләкин куеп яңгыр яуганда без авылның яңаруын, терелүен, аякка басуын күрәбез. Беләсезме, монда яңгыр яумый, без шатлыктан елыйбыз. Менә милләтнең бердәмлеген күрсәтә торган билге. Бүтән татар ярдәм итте буларга. Әйе, милләтенә тугры, затлы безнең халкыбыз. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Каракүл авылы, Омск өлкәсе. Жыр, гаҗәеп көчкә ия сәнгать әсәре, үз артыннан ияртә дә ала, дәртләндереп тә җибәрә, юата да. Мисал өчен, соңгы вакытта интернет шелтәрендә зур танылу тапкан татар шарок, татар алга җыры. Бүген бик күп яшьләрнең телендә. Сүзләре дә мәгънәле, башкаручысы да талантлы. Әйтергә кирәк, бу тулысынча яшьләр иҗат иткән җыр. Димәк, милли рухлы, милли хисле киләчәк бар. Теманың дәвамы Гөлия Садыкова видеоязмасында. Бүтін дөнья татар конгрессының дөнья студиясендә без һәм менә ул җырны күңелләргә ирештерүче, көйгә салучы Артур Исламов үзе. Менә татарларга, Гөлиягә рәхмәт. Ниһаять безне очраштырды. Безне беренче тапкыр күрешеп булган белән. Авторлар очрашты. Машаллах, менә бит. Шунда тарихи вакыйга. Булат Ибраһим татар алга җырының сүз авторы. Танышыйк. Булат Хәким улы Ибраһимов 1990 елда Татарстанның Лаеш районы Атабай авылында туа. Шагыйрь, 3 китап авторы, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. Бүтән дөнья татар конгрессының масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү бүлеге хезмәткәре. Булатның җыр өлкәсендәге тәүге тәҗрибәсе бу шигырьнең 4 варианты бар. Беренче вариантта без күбрәк инде менә халкыбызның үткәненә, тарихына, без бит инде теге борынгы халык, тарихыбыз теге тирән тарихлы халык. Анда менә безнең эзләр, Дәшти Кыпчак, безнең эзләр Изге Болгар, менә шундый сүзләргә күбрәк басым ясалган иде. Икенче вариантта, өченче вариантта ул сүзләр төшеп калып, инде татар алга дигән сүзне алга чыкты. Артур, менә бу җырның шулай танылып китүенә нәрсә сәбәпче булды дип уйлыйсың? Менә безнең татарларның гомумән шундый бер үзләре турында, татарлар кем ул, нинди халык ул, шундый бер көчле җыр булырга тиеш дигән уй килде минем. Һәм бәлки һәрбер татарның да эчендә шундый уй йөри торгандыр, бәлки шуңа якындыр һәрбер татарга. Ул күңелне уятып җибәрә, рухны уятып җибәрә һәм гомумән бөтен халыкны күтәрә. Кояшның батырлык нурлары, татарның тарихи юллары, без суда һәм җилдә, без исән бу җирдә.
Артур Муллаян улы Исламов 1988 елда Актанышта туган, җырчы баритон. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры солисты, Тантана премиясе лауреаты, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Мондый җырларны башкарыр өчен өлгерергә кирәк ди Артур Исламов. Татар җанлы ирләрчә яза торган яшь шагыйрьләр булуы да куандыра аны. Татар алга җырын халыкка җиткергәнче ярты ел узган. Татарча рок зур майданда тере тавышта 30 август көнне Тат Культфест чарасында тәкъдим ителде. Элек милли планда безнең әзерлек. Симеш киҗәтләренең. Хәзер без Чаллыда Әхмәт Шиннар гаиләсендә җырны беренче ишетүләре, ихлас хисләре. Бу безне яшьлеккә алып кайтты. Тере ансамбль, аны бер нәрсә дә алыштырмый. Һәм эмоциялар шундый көчле. Җырның сүзләре дә татарларда горурлык хисе уята торган. Мин дикмәгә генә күзләремнән яшьләр килмәде. Без үзебезнең җирдә яшәйбез. Күкрәк киереп горур атлап йөрергә хакыбыз бар. Менә шул турда бит җыр. Нәкъ бу гаиләне сайлап килү бездә юкка түгел. Васим Әхмәтшин композитор, җырлар, романслар авторы. Асия Әхмәтшина искиткеч моңлы, милли рухлы җырчы. Менә бу видеоязмага күз салыгыз әле. 1990 еллар уртасы Казан. Уртада Асия Әхмәтшина, Васим Әхмәтшин кие. Айдар Хәлим сүзләренә язылган татарлар берләшегез җырын башкара. Ул вакытларда халкыбызның милли аңын күтәрү, тарихын күрсәтү, горурлы хисләрен арттыру иде максатыбыз ди Асия Әхмәтшина. Әлеге җыр белән татарлар яшәгән күп җирләрдә була алар. Бүтән Татарстан районнарында булдык. Казахстанда байтак җирдә булдык. Пермь өлкәсендә, Чиләбеләрдә, Петербург. Тамырлары белән юкып, кояшка күрсәтегез, бер телдә сөйләшегез, татарлар берләшегез. Татарлар берләшегез дигән җырны өйрәнгәндә дә мин җылы-җылы өйрәнгән идем. Горурлык хисе. Шу бик халыкның шундый көчле җырлары булырга тиеш. Һәм мин халкым белән горурланам. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар. Бердәм булыйк, милләтебез белән горурланып яшик. Исән сау булыгыз.